Bugün Ramazan'ın ilk günü söylediğiniz gibi bütün Müslüman aleminin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Турция белән ясыйбыз. Türkiye консулы рәхмәт әйтә кешеләргә, кем булышты гуманитар помощь бирә. Булышты Türkiye'гә. Я думаю, это те пожертвования, которые делают граждане, они будут, конечно, несоизмеримы с теми потерями, которые понесла Турция. Но в любом случае это демонстрация близости, дружбы и наших народов, которые прошли эти испытания. Bugungi bayramga bizning kelganingda hurmatli yetakchilarimizda, hazratlarimizda, muftiylarimizda, hatto endi boshqa konfessiya vakillarida Кирилл, секретарь Татарстанской метрополии. Сердечно поздравляем наших братьев, мусульман Республики Татарстан и всех мусульман, которые вступают в сегодняшний день, священный месяц Рамадан, этот месяц, который посвящен добру, милосердию, любви, что не чуждо ни каждому человеку, не только мусульманам или христианам, а всем людям, которые живут на нашей земле. Поэтому пусть этот месяц послужит духовным укреплением, таким духовным перерождением, если можно так сказать, каждого человека, кто соблюдает этот священный месяц. Пусть Всевышний помогает всем хранить день и месяц постный. Мне очень радостно, что тогда, когда идет Великий пост у православных, начинается и священный месяц Рамадан у наших братьев-мусульман, и я, как сосед, именно настоятель того храма, который находится здесь через дорогу, всегда рад бывать в этом месте и разделить радость этого события, этого месяца с нашими братьями-мусульманами. Действительно, месяц Рамадан – это месяц удивительный, священный, когда мы должны двигаться вперед и немножечко вверх. И я желаю, чтобы этот месяц принес духовные плоды для всех нас, и для православных, и для наших братьев-мусульман. Shayton mushak etdik. Biz nafaslarimiz bilan qarshi oldik. Ona ko'ra o'zgarishga nima degan fursat. Bo'xton so'zlar, yolg'on so'zlar, g'aybat so'zlar amalda bo'lmasa, inshaalloh u vaqtda kishi ko'rinib ketadi. Kelajakda da shunday bo'ladi. Менә шундый заманаларда катлаулы, менә булай бергәләп җыелып ифтарга безгә ничектер иштән киш бирә, рух бирә, милләтлек бирә ул безгә, иманлык бирә. Шулар мондый очрашулар бик кирәк алар. И бик яхшы менә монда инде күп яшьләр. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. Türkiye'de olduğu gibi bütün dünyadan kardeşlerimiz, dostlarımız bize ellerini uzattılar. В Турции и во всех странах мира наши братья, они протянули нам руку помощи. Sizler de ellerinizi uzattınız. И вы тоже протянули нам руку помощи. Eminim ki bu gece burada olan birçoğunuz bizim başkonsolosluğumuzun yapmış olduğu deprem yardımına katkıda bulundunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Ramazan ayı kirgende futihat abwabul cennet, cennet ишекләре ачыла. Гулиqat abwabun niran, cehennem ишекләре ябыла. Ve sulsilati şeyatin, hem şeytanlar şımbırga beylənir. Hem başka bir hadiste elbette Sikri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem men som Ramazan'ın kim Ramazan'ını sıyamda urazada utkerse, urazada bulsa. İkinci rivayette men qama Ramazan'ın kim Ramazan'ını kıyamda, ibadette utkerse. İmanen ve ihtisaben, iman bilen birge Rabbimizning merhametine ümit etken halde urazada bulsa, gufira lehu ma taqaddama min zambi, onun barcha günahları g'afur etilar. Tutqan ham tutulashak urazalarimizni qabul etsin.
фитр садакаларыбызны кабул итсен һәм 21 апрельдә гаит көнендә Щучьеста яңа тугандай балалар сыман очрашырга насыйп эйләсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Рамазан айы мөбарәк булсын. Нәзарәт быел чынлаптан ниндидер бәйрәмче мохит тудырырга тели. Мәсәлән, иң мөһим яңалык булып, без быел беренче тапкыр, бу беренче адым гына һәм бу бәйгедә катнашучылар беренче карлыгачлар дип атап алаларны. Сүз Нурлы Рамазан бәйгесе турында бара. Без быел менә шәһәрдә, Татарстан шәһәрләрендә, районнарында бәйрәм мохите тусын өчен биналарны бизәргә чакырабыз. Рамазан аенда шул уңайдан Нурлы Рамазан дип исемләнгән бәйге игълан иттек. 25 мартка кадәр әле кабул итәбез гаризалар, фотоларны төшереп, бик җайлы гына аны WhatsApp номерына җибәрергә була, бернинди кыенлыгы юк. Һәм жюри әгъзалары шушы бөтен бизәлешләрне карап, үз бәясен биреп, җиңүчегә хаҗга юллама бүләк итәчәк. Шуңа күрә катнашыгыз, рәхим итегез. Аннан әлбәттә Рамазанны хәйриячелектән башка күз алдына китереп булмый. Ел саен бездә Рамазан изге гамәлләр айы хәйрия марафоны игълан ителә. Быел да менә бүген Рамазан аеның беренче көне без аны игълан иттек. Берничә юнәлештә эшне алып барырга ниятлибез. Авыру балалар булсынмы, ул аз керемле гаиләләргә азык-төлекләрдә ярдәм булсынмы, ул хәйрия ифтарлары, хәйрия ашлары уздыру һәм башкалар фитр фидия зәкәтләрне җыю өчен дә менә халыкка уңайлы булсын өчен читтән торып дистанцион рәвештә акча күчерү өчен бөтен мөмкинлекләр тудырдык. Нәзарәт сайтына керегез, рәхим итегез. Бөтен реквизитлар күрсәтелгән. Савап алырга, өлгереп калырга кирәк Рамазан аенда. Бөтенегезне дә чакырабыз мәчетләргә, анда ифтарлар, анда таравихлар, анда хатим кылулар. Рәхим итегез, бергә уздырып җибәрик Рамазан аен һәм гаеткә очрашырга насыйп булсын. Рәхмәт сезгә зур.